Bir akıl iyesinin şunday мәгънәле сүзләре бар. Кеше үз язмышында баш рольләрне дә, инде үз теләге белән икенче пландагы образларында башкара ала. Менә бүгенге тапшыруыбызның геройлары исә үз язмышларында да, халык язмышларында да, сәхнәдә дә бар тик баш рольләрне башкаручы шәхесләр. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бу тапшыру эфирга күптән чыгарга тиеш иде инде. Бу әңгәмә инде күптән булырга тиеш иде. Ләкин язмыш сәгате җитмәгәндер һәм ниһаять бүген без тапшыруыбызда халкыбызның ике улуг шәхес турында сөйләшәчәкбез. Алар үзләренең хезмәтләре белән дә, үзләренең самимилеге белән дә, үзләренең тамашачыларга, кешеләргә булган мәхәббәте белән дә инде тарихыбызга алтын исемнәр белән уелып калдылар. Алар Нәҗибә Ихсанова һәм Туфан Миңнуллин. Һәм алар турында әлбәттә кем матур итеп, алар турында төгәл итеп сөйләсен әлбәттә аларның кызлары, танылган журналист, публицист, Татарстан Республикасының масса күләм матбугат чаралары һәм коммуникациялар атказанган хезмәткәре Әлфия Туфан Миңнуллина. Исәнмесез, Әлфия ханым? Исәнмез. Бу әңгәмәгә без Нәҗибә апаны үзен чакырып шалтыраткан идек. Үзе белән дә сөйләшкән идек, ләкин сәламәтлеге хакшы сәбәпле соңрак дип бу тапшыру инде шулай күчә килде. Ләкин фанилыкның үз кануннары без бу тапшыруны аның үзе белән яза алмадык. Бик кызганыч. Шулай да бу мөмкинлекне сезнең белән сөйләшү мөмкинлеген безнең инде кулданыш кылдырасы килмәде. Бүген без сезне үзебезгә чакырдык, кунакка рәхмәт килгәнегез өчен. Нәҗибә апа, ул бик уникаль шәхес. Мин икесе турында да бер юлы әйтә алмыйм, әлбәттә, Нәҗибә ападан башлыйк әле. Ул бик уникаль шәхес. Әни искиткеч сәләтле актриса. Әни кебек актрисаны мин татар театрында атай алмыйм. Бер кемгә ошамаган, аңа бер кем ошамаган. Аны сәхнәгә чыгуга таныйлар иде. Нинди кыяфәткә ул кирип чыкмаса да, бөкрәйеп беткән бер карчык булыпмы, берәр гранд дама булып чыкса да, аны шундук таныйлар иде. Артистка буларак аның таланты аны бер кем инкар итә алмый. Әлбәттә. Ул артистка булу гына бит әле, әз бит әле, шундый образлар тудыру өчен артист булу гына әз. Ул бик көчле рухлы кеше иде. Ул көрәшче иде. Бер кайчанда бирешми торган, кайсы вакыт чигенергә туры килсә дә, барыбер үз максатына икенче юл белән булса да ирешә торган кеше. Ул шундый булмаса, бәлки аның язмышта мондай булмас иде. Чөнки күз алдына китерегез, ул авылны килеп күргән кешеләр ничек шушыннан Мәскәүгә хәтле барып җитеп була дип шаккаталар. Ул чыннан да менә шушындай көчле рухлы, максатчан кеше генә эшли ала. Дөрес, әлбәттә. Менә авылы дидегез. Әйдәгез әле бала чагы турында сөйләшик әле. Ул нинди гаиләдә тугызган, әти әнисе? Бабайның нәселе шактый укымышлы һәм минем аңлавымча кайчандыр бик бай булган гаилә, ләкин төрле сәбәпләр белән ул байлыкларыннан бәлки инде байлыкларын югалткан кешеләр. Әби исә аның гаиләсе гади булса да, безнең әби кичкенәдән абыстайга йөреп укып, Коръәнне яттан беләдер безнең әби. Һәм укуга аның сәләте бар иде. Ул үзлегеннән башта шушы абыстайда гарәп графикасын өйрәнгән. Аннан соң олырак балаларына ияреп латин графикасын өйрәнгән, белүгезчә татар телен бер ара латинга күчереп алалар. Аннан соң шулай ук инде кичерәк балалары белән кирилл хәрефләрен өйрәнгән. Хатлар язадыр озын итеп, мөнәҗәтләр сөйлидер, бәйтләр сөйлидер. Һәм гаиләдәге балаларның менә шулай укуга, белемгә омтылулары ул менә әбинең шундый булуына бәйледер дип уйлыйм мин үземчә. Гаиләдә ничә бала булалар, Нәҗибә апалар? Алар исән калган 7 бала.
элек бит инде балаларына Ходай көпме бере бетинесе тапканнар, менә 7-си исән калган. Алар 6 кыз туган, һәм аларның бик яраткан абыйлары бар иде. Инде ансы 7-нче бала. Һәм менә нәрсә этәрә аны Мәскәүгә кадәр барып җитәргә? Нәрсәдән башлана икән шушы тарих? Театрга булган мәхәббәт тарихы. Алар үзләренең шул кичкенә генә авылында гел театр куеп яшәгәннәр. Әни сөйләйде, идәннәрне күтәртеп, йорт сайын чаршаудыр, ниндидер җиһазлар җыеп, шулай үзләре оешып, рольләр бүлешеп. Менә әни беренче театрда мен ди бибине уйныйдыр шул авылда ди. Үзем ди уйныйм, үзем көнбагыш кимрәм ди, монда хәтле ди, нитеп ул төшә ди, шуның белән ди тырыша уйныйм. Эй, Нәҗибә, шәп уйныйсың да дип, мине инде шаккатып ди. Шул вакыт авыл халкы инде. Ул вакытта бит телевизор юк, кино сирәк килә. Халык үзенең күңелен ача шулай итеп. Әни бик укытучы буларга хыяллана. Чөнки укытучы бит инде авылда, ул инде менә иң зур кеше. Укырга Казанга килергә чыгалар алар. 3 малай һәм әни. Монда Казанга килеп җитәләр инде. 3 малай кемнәр әле идегез искә төшергәнләр? Аларның берсе Әсәр абый Шакиров инде, әнинең ул авылдашы да, күрше йортта туып үскән малай. Берсе Расих исемле егет була, ул әнигә аның мәхәббәте дә була инде, шушындай төп әнине саклап йөрүче ул була. Һәм менә берсенең исемен мин гел онытам, Әхнәф дип кебек искә калган ул. Шул менә шушы 3 малай белән әни чыгып китә Казанга. Казанга килеп җитү белән шушы кем кая нинди уку йортына барырга җыена. Әни пединститутка килә һәм русча сочинение язырга икәнлеге билгеле була. Әнинең сөйләвенчә истерикасы башлана шунда. Мин урысча сочинение яза алмыйм. Ничек мин авылга кайтам? Мен әйтә, акырып җылыйм ди. Теге 3 малай миңа ди карап торалар ди. Нишләргә белмичә. Мин авылга кайтмыйм, сочинение да яза алмыйм. Шуннан соң шул малайларны берсе искә төшерә. Безгә ди Чаллы пристаненда бер кеше әйткән, менә артистлар җыялар, сез яшьләр барга теләмисезме? Әйдә шунда барып карыйк, син бит яхшы уйныйдыр дип әнине күндерәләр. Юк, мин үзем генә бармыйм. Барсак бөтенебез дә барабыз. Менә шулай үзе теге 3 малайны ияртеп китәләр. Шушы имтихан бергәндә бит инде башта иҗади конкурс бара. Шушы Әхнәф дигән малайны беренче турда ук төшереп калдыралар. Синнән бер нинди артист бер качан чыкмый дип. Аннан соң Расих дигән малай да төшеп кала. Әни белән Әсәр абый узалар. Менә шушындай кызыклы тарих. Аннан соң инде имтиханнарын алар Мәскәүдә бирәләр һәм инде бөтен төркем туплангачтан укый башлалар инде Мәскәүдә. Һәм шул ук вакытта икенче авылдан шушы ук төркемгә Туфан Миңнуллин да эләгә, шулаймы? Ялгышмасам. Әйсә, ул ничек балалар тарихы? Алар бергә укыйлар Мәскәүдә? Бергә укыйлар, ләкин әтинең юлы бераз урабрак килә нигә? Шул училищега керү юлы әти безнең әнидән бит ул яше белән дә зуррак. Әти безнең Мәскәүгә киткәнчә әле чирәм җирләрен әйләнеп кайта. Андагы шул чирәм җирләр күтәрүдә катнашып, анда совхозда баш бухгалтер булып эшли әле ул. Аның кайсы якта була? Ул Кустанай өлкәсе Казакъстанның. Шул чирәм җирләрдән бик укыйсы килә тинең. Чирәм җирләрдән кайтып, ул Казан университетына документларын бирә, филология факультетына керергә. Менә хәзер мин төгәл генә ялгышырмын дип керәме, документларын гына бирәме, һәм аңа кемдер авылдашларыннан әйтә. Менә шушындай шулай артистлар җыялар. Әти университетны ташлап артистлыкка китә.
Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Әлфия Туфанна Миннуллина һәм әлбәттә Әлфия ханым килгәч, кем турында сөйләшәбез инде? Әлбәттә Нәҗибә апа белән Туфан абый турында сөйләшәбез. Һәм аларны язмыш икесен дә Мәскәүгә китерә һәм алар Мәскәүдә танышалар. Әмма бу мәхәббәт тарихы нәрсәдән башлана икән? Менә иң кызыгы шул, киреү имтиханнары вакытында әни әтине, әти әнине хәтерләми. Күрәсең, ул вакытта ничектер алар бер-берсенең күзенә шалынмаган. Мәскәүгә килеп укый башлагач, әни безнең уку дигәндә ул инде соңгы көнне хәтле укырга, менә ниндидер яңа белем алырга омтыладыр. Һәм минем аңлавымча, аны укудан башка бер нидә кызыксындырмагандыр дип уйлыйм. Менә әти күрәсең, әнине күзләп алган. Менә ни өчен әнине сайлаган, ансы миңа бик аңлашылып бетми. Чөнки анда шундый менә күзгә ташлана торган кызлар шактый. Анда Иркә Сакаева үзегенә бер ни тора. Аңа урамнан узганда егетләр башларын борып карап кала торган булганнар. Әни безнең әле ул авыл тормышыннан әле кайсыдыр бер вакыт әле авыл тормышы, авыл киеме формасыннан әле орын алмыйча, аны Равил абый әйтәдер инде, ул менә чын авыл кызы иде, ул җын носкилар белән, шундый кием формалары белән. Ну менә бәлки шуның белән әтине үзенә җәлеп иткәндер. Мәхәббәт бит инде аңа аңлатма юк бит инде аңа. Яны менә ничектер әни әтинең күңеленә кергән. Бу турыда әни булайрак сөйлидер. Алар яңа ел каршы алырга баралар. Мәскәүдә әнинең якташлары яшәгән була. Алар менә шушы татар студентларын үзләренә якын итеп гел кунак итә торган булганнар. Менә яңа елга да шулай чакырганнар. Шул яңа ел кичендә әни әйтә, мине дә китереп кысты да, синага мин сине яратам дип әйтте ди. Әнинең коты алынган. Чөнки әтинең безнең репутациясе ул вакытта ул бердән олырак башка егетләр белән чагыштырганда, аннан да зурраклар бар, ләкин барыбер дә күбесенчә егетләрдән ул яше белән олырак, теге чирәм җирләрдән җырып кайткан. Туктаусыз тәмәке тарта һәм сүгенә. Әниләрнең гаиләсендә гомумән тавыш күтәреп сүз әйтүдә кабул ителмәгән, ниндидер сүгенү турында инде сүз дә юк. Әти инде тормышны күргән, ул инде үзен инде шундай теге олы кеше. Әнинең коты алынган инде. Әни әйтә, 40 температура белән дип мин җылдым ди. Шушы куркуыннан, стресстан. Менә мәхәббәт тарихы шулайрак башланып китә. Әни әйтә, миңа дип бер ни бирмидер, бер читкә борылырга каядыр. Менә гел мин күз угында. Гел бүлмәгә кирип йөри торган булган инде. Әнинең сөйләргә ярата торган әйберсе менә шушылай 5 бармак белән әти ишек кага торган булган. Менә ул да шушылай 5 бармак белән ишек кагуга минем йөрәк дирт итеп куядыр иде. Әнинең бердән инде аңа шундый инде тәрбия бирелгән, егетләр белән җөрмәскә, укырга киттеңме инде укы, ниндидер анда гыйшык-мыйшык турында уйлау юк. Әни әтинең инде шушы мәхәббәтен кабул итмичәрәк жүргән. Әтинең характер бит инде ул холык, аны инде хәзер инде бөтен кеше белә, бөтен халык белә. Ул вакытта да шул холык бит инде Кызыкканлы. Шуннан соң ректорга ни биргән, гариза биргән. Мин училищедан китәм, Нәҗибә Ихсанова минем белән йөрергә теләми. Әти бик яхшы укый торган булган яхшы студентлардан исәпләнгән. Комсомол җыелышы җыеп, әнигә комсомол икләмәсе бирәләр. Миңнуллин нидән училищедан китмәсен өчен син аның белән йөреп торырга тиешсең. Ректор әйткән, син инде кулыңны гына биреп тор, инде кул биреп торганга бер ни дә булмас дип. Кара син аны.
Менә шулай итеп, менә аннан соң әти бит безнең училищеда ук яза башлый. Һәм аның укуында әни гел шаккатып сөйлидер, менә мәсәлән, бездә философия дәресе башланса, бөтенебез татар мәктәпләре тәмамлаган, бездә кыйлып төшәдерик. Урысча үз фикер беләсең дә инде, ләкин урысча җыеп шуны әйтеп бирү кыен. Ул бит инде ниндидер гади генә тел түгел. Әти әле сөйләү генә түгел, хәтта укытучы белән бәхәскә керә торган булган. Хәтта шул философия укытучысын алар гел искә ала иделәр. Әтине кечерәк курсларга имтихан алырга утырта торган булган. Менә сез шушы малайдан өйрәнегез философияны ничек белергә, ничек өйрәнергә дип. Әни инде менә әтинең шушы сыйфатларын күреп, башта ихтирам булгандыр дип уйлыйм. Башта ихтирам булгандыр, мәхәббәт инде ул ансыз соңрак килгән әйбер дип уйлыйм. Ләкин әтинең мәхәббәте бик кайнар булган дип, ансын инде менә әтинең әнинең курсташлары сөйлиләр. Шуннан да бик матур мәхәббәт тарихы. Мин инде икесендә күпме белеп, күпме интервьюлар алып, күпме аралашып, әле бу тарихны бер кайда да күргән дә ишеткәнем дә юк иде. Шуннан да бик тә кызыклы мәхәббәт тарихы. Һәм алар кайталар Казанга. Шулай бит? Казанга кайталар, театрга кайталар, аңлавымча. Һәм Туфан абый да актер буларак театрга кайта бит ул. Аларны бөтен төркемнәре белән тулысынча алалар театрга. Әти безнең кызыл диплом белән тәмамлаган. Инде ул ничек дип әйтәм инде, аның турыдан-тур артист булып китергә бөтен мөмкинлеге булган. Ләкин менә ничектер язуга күбрәк тартылгандыр дип уйлыйм. Шуңа күрә артист булу аңа бәлки кирәк тә булмаган. Ләкин шул ук вакытта артист белеме алуы, театрда күпмедер вакыт эшләп алуы аңа менә драматург буларак ул аңа нык ярдәм иткән. Әлбәттә. Шундый гыйбарә мин ишеткән дә бар иде инде. Туфан абый үзем дә әйткән бар иде. Ниндер әсәрләрне язганда мин конкрет Нәҗибәне күз алдымда тотып язам дип әйтә иде. Мин берничә мисалны үзем белгәнен әйтә алам. Мәсәлән, Әниләр бәбиләр әсәрендә Гөлфинә ул әни өчен язылган роль. Әлбәттә, ул аны каядыр пьеса шитләрендә язып куймаган, ләкин ул пьесаның язылу моментлары минем бик яхшы хәтердә. Анда хәтерләсәгез, пьесада шундый момент бар. Алтын чәч бит инде анда казак кызы үзен ямьсез ди. Менә мин бит ямьсез. Менә сез матур ди ул әнинең героинесына карата, Гөлфинәгә карата. Шундай Гөлфинә әйтә, нинди матур булсын ди инде, кылыч борын, зур авыз. Аны менә хәтта шул моментлар сөйләшелгәнен мин хәтерлим. Менә ничек итеп менә сине бит ямьсез итеп күренмисең, менә ничек нинди менә синең җитешсезлегең бит инде. Әни шунда әйткән, менә бит инде борын озын ди, авыз зур ди. Һәм менә пьесага кирип киткән әйбер. Мәсәлән, әтинең Камал театрында куелган соңгы әсәрләре, Гөргөркәүләре, Йөрәк майым, Дивана, анда әни уйнаган рольләр, алар кайсыдыр бер дәрәҗәдә әнине күз алдында тотып язылган рольләр. Шулайдыр. Бигрәк тә Гөргөркәүләрендәге образы анда Нәҗибә апа шын мәгънәсендә үзе булып уйный ул анда менә. Бөтен барлыгы белән, бөтен холкы белән гел Нәҗибә апаның образы. Әле бүген иртән шушы тапшыруга килгәндә дә әни белән дә сөйләштек, ул турыда менә шул спектакль менә Нәҗибә Ихсанова дип әйтеп беләм, гел минем нишләптер Гөргөркәүләре күз алдына килә дип шул сөйләшкән идек. Актрисалар олыгая әбиләр роленә керә башлыйлар. Олыгая, шундыйрак теге ямьсез образларды дип әйтик булсаң инде, ямьсез булып чыгарга да олыгая киләләр. Яшь чакта гадәттә матур кызларны, героиняларны уйлар. Нәҗибә апа бит ул яшь вакыттан ук
Менә шундай ямсыз булып чыгарга да курыкмыйдыр иде. Менә ул аңа үзен ничек карыйдыр иде. Бер шулай идеме ул аңа? Бу театрның үзенчәлегенә, театрның хәрәкәт итү үзенчәлегенә бәйле әйбер. Артист бит ул мөстәкыйль кеше түгел. Аңа режиссер нинди роль бирә, ул шул рольне уйный. Әгәр дә ул бирелгән рольләр белән канәгать түгел икән, ул театрдан китергә мәҗбүр, чөнки эшсез ятуда ансы да мәгънәсез әйбер. Әнине күп еллар Камал театрының баш режиссеры булып эшләгән Марсель Хакимович Сәлимҗанов, ул аны лирик героиня итеп түгел, характерлы артистка итеп күрә иде. Һәм характерлы артистка итеп күргәчтән ул аңа шундыйрак рольләрне дә бирә иде. Мәсәлән, аның әнинең беренче карчыгы, ул Нәркәс дигән спектакльдә әнигә 36 яшь ул вакытта. Япь-яшь хатын. Менә аннан соң инде анда ул хисапсыз инде ул карчыклар бик күп. Әни ямсыз булып чыгарга курыкмыйдыр сәхнәгә. Кайсы бер артисткалар, ул күбесенчә хатын кызга карый инде, ул ямсыз булып күренергә теләми. Менә теләсә нәрсә эшләсен, ләкин ул ямсыз булып чыкмый сәхнәгә. Монда инде теге театр байкалары дигән әйбер бар. Шушындай байканы менә минем ишеткәнем бар. Мәсәлән, Фатыйма апа Ильскаяга әни килде спектаклендә ана ролен биргәчтен, Фатыйма апа баш тарта, мин карчык булып чыкмыйм сәхнәгә дип. Һәм ул менә ничек дип әйтим, күпләргә хас әни курыкмыйдыр, ул әле киресенчә әллә нинди теге ямсыз детальләр истәп, теге бик еш ул менә ниндидер тормышта ниндидер кешеләрне копировать итеп, аларны шул ничек дип әйтим, үзенчәлекләрен, аларны бәлки аларны бик бизәми торган үзенчәлекләрен дип әйтик. Шуларны кулланадыр. Мәсәлән, мин аны Зәңгәр шәлдә теге бер ишанның беренче хатыны итеп чыкканын күргәчтем, җыгылып китә яздым үземдә. Теге уланда бит инде тизләрен бөгеп, бөкрәеп, мондай теге моның хәтле, монда якка хәтле төшкән авыз ясап. Ул андай бердән әни курыкмыйдыр. Хәтта шушындай бер вакыйга булды. Әнине Әлдермештән Әлмәндәрдә Өмия ролендә күргән бер режиссер һәм әнине бер вакыт чакырдылар Мосфильмга пробага. Шуннан күргәндә, менә шушы артистканы табыгыз әле дип, әнине Мосфильмга пробага һәр чакырдылар. Әни китте инде бик дулкынланып, инде артист өчен инде кинога төшү. Мосфильм булсын әле. Хәзер Мосфильмда инде әзерлиләр пробага, әнигә инде макияж инде тиешенчә профессиональ рәвештә чәчен ясатып, хәзер фотога төшергәннәр, нигә төшергәннәр инде пробага. Һәр режиссер әйтә, юк, миңа мондай артистка кирәк түгел дип әйтәде. Мне такая страшная старушка нужна дип әйтәде. Әни шундый теге макияжлар белән, прическалар белән ясагачтан, искиткеч шибәр хатын, андай ниндер карчык итеп теге режиссер һич күз алдына китерә алмый. Без шушы Яңа Гасыр телеканалында бик күп еллар элек мин әле телевидениега килгән генә идем. Театр турында тапшыру ясадык. Нәкъ шушы тапшыруның бригадасы белән бергә режиссерыбызның Наиля Нургалина Сабитова бергәләшеп тапшыру ясаган идек без аның турында. Хәтерлим әле шул вакытта да уйнап торган шундый хатын цехка кирдек. Хәтерлим, без костюмнар цехына кирдек. Аның сеңлесеме, апасымы тегүче иде. Сеңлесе. Менә шул вакытта минем истә калган аның һәр кемгә игътибарлы. Ул идән җыючы булсынмы, тегүче булсынмы, ул бит инде Россиянең халык артисты шундый бөек дәрәҗәле һавалану дигән әйбер юк анда. Урамда үткәндә дә менә һәр кеше белән туктап, мин аны үзем шаһид булганым булды. Остановкада торганда театр каршында, театрдан килеп чыкты, аны бит инде күреп әйләндереп балалар һәрберсе белән ихлас сөйләшү.
Менә бу чыннан да һавалы дигән әйбер юк янда бит. Менә мин дәрәҗәле бөек артистка дигән әйбер. Улан онытып та җибәрәдер ахыр үзенең шундый бөек артистка булганлыгын. Юк, әниде дорфалык дигән әйбер гомумән юк иде. Ләкин ул үзен түбәнсетергә дә бирмәй иде. Шул ук вакытта үз дәрәҗәсен белеп яшәде. Алай теге бөтенләй дә теге ой Нәҗип апага булды дигән әйбер белән мин килешә алмыйм. Мин аны ачыклыгы турында әйтәм. Юк, мин аңладым сезне. Ләкин менә ниндидер кайсы бер кеше дорфа була бит, ул ничектер теге менә өстенрәк карап сөйләшү дигән андый әйбер әнидә юк иде. Аның мине без көләдер инде синең подружкаларың дип, менә ничек дип әйтим, фанаткалары була бит инде һәрбер артистның. Аның менә бераз ничек дип әйтим, инде авырурак берничә шундый фанаткасы бар я. Ул алар белән сәгатьләрчә телефоннан сөйләшә иде. Алар киләләр иде. Нидән спектакльдан соң спектакль кирип карыйлар да, спектакльдан соң көтүп торалар. Яни аларның бөтенсен исемнәре белән белеп, кемнең хәле нинди, кемнең әнисе авырый, кемнең квартирында тыныч түгел, аларның бөтенсен хәл әхвәлләрен сорашып, менә әнидә улай бер бар, ул чыннан да шулай. Чыннан да шулай. Туфан абый миңа калса киресенчәрәк, шулаймы? Аңа ничектер килеп дәшергә, ничектер нирәк иде, куркынычрак иде. Юк, алай әти безнең әле әни безнең фикер бикләнәдер я, кешедән ял итү кирәк миңа дип әйтәдер я. Әти кешедән һич арымыйдыр я. Ул гел кеше белән аралашып яшәде гомер буе. Менә тәнкыйтьчеләр, театр белгечләре менә шул хәтле менә һәрбер персонажның теле аерым, һәрберсенең хылкы менә шулай язылган түгел. Каян ул аларны алып бетерә, каян аларны уйлап чыгара. Аларның күбесе уйлап чыгарылган әйбер түгел, әти бик күп кеше белән сөйләшәдер, һәм ул гади тракторчы белән дә утырып сөйләшәдер, рәхәтләнеп. Ул премьер-министр янына да, президент янына да кирип сөйләшәдер, ул менә кешеләрне тыңлый белә иде. Һәм булай гына формаль яктан гына тыңлау түгел, ул аны күңеле белән тыңлый иде, шуңа күрә әтинең әсәрләре дә шулай халыкчан. Мин әтине әйтмәс идем, ул әнигә караганда күпкә аралашучанрак иде, күпкә кешеләр белән күбрәк сөйләшә иде. Ләкин безнең менә мин дә әтигә ошаган, бездә йөздә шундый кырыслык бар. Әтинең йөзендә дә бар, миндә әтигә ошаган, минем йөздә дә кырыслык бар. Син нигә шундый берәр нәрсәгә кәефең төштеме дип әйтәм, миңа кайсы бер кеше мине чаккатып куйган, әйтәм, юк, минем кәефем яхшы, минем андай кәефем юклыгын сизмим. Йөздә менә күрәсең шундый әйбер бар. Бәлкем. Кайсы бер кеше бит ул кәефе төшсә дә, ниндидер авыртса да, ул гел елмая, гел көлеп тора. Менә бездә андый гадәт юк. Шуңа күрә без инде бераз кырыс кеше белән аралашмый торган кеше дигән фикер бәлки кала торгандыр. Чөнки минем истә калган без мәдәният дөньясында дигән тапшыру эшли башлагач, Туфан абый еш кына безнең тапшыруның кунагы була иде. Хәтерлим, ниндидер бер бик кызу әңгәмә башланды да, ул бит тиз кызып китә иде, тиз кызып китә. Бик каты ниндидер бәхәскә керде дә, мин бит инде тыныч кына сорау бирәм дә утырам бит инде. Шуннан соң шушы отбивкага утыктагач бу миңа әйтә: "Син монда Башкортстаннан килеп, монда зур-зур дәүдә абыйыңнарны талаштырып утырасың." Халык алдында ди. Мин ачуланды. Ниндидер бер куркушымнан калдым ул минем. Мин ничектер Туфан абыйдан һәрвакыт интервьюлар алам. Ниндидер бер сагайып кына, Нәҗип апага мин ничектер җиңелрәк килә идем. Туфан абыйдан ниндидер курку бар миндә. Чөнки бер ara миңа парламент корреспонденты булырга туры килде. Мин хәтта шул сессиялар вакытында аның инде бик усал икәнен карамайтам, Туфан абый бигрәк усал дип әйтәдер. Ул бер туздырадыр янында шулай ук. Ну, усаллык буенча әни усалрак булгандыр дип уйлыйм мен. Шулаймы? Әти усал кеше түгел иде. Әти үз фикерен кычкырып
маңғайға бәріп әйте тұрған кіші, исен қалсаң, исен қаласың енді. Хикірні ишеткештен, енді еғылып қалсаң, еғылып қаласың. Ансы енді оланы ойламай. Ләкин әтіні мен усал кіші түгел. Әті хәтті бір қайсыдыр бір дәрежеде наивный кіші бір қатлырақ кішідір деп ойлайдырым. Ол кішілерге ышанайды. Ол міне аны турыдан туры алдаған кішілерге де яңадан ол бәлки ол яғылышып алдағандыр. Бәлки ол шындықты алай түгілдір деген не білен яшидір. Жоқ, әти аның міне шушы тышқы қияфәтігіне шушы қышқырып сөйлешуі, ол шуңағына шундай фикір қаландыр деп ойлаймын мен. Бүгін біздің әңгімедешіміз Әлфия Туфан Миңнуллина, біз Туфан Миңнуллин һәм Нәжибә Ихсанованың язмышлары турында сөйлешебез. Шунында қызықлы мезгілләр дә бар, күңелләр туларлык мезгілләр дә бар бу әңгәмәдә. Әлфия ханым, сіз шушы ике улуг шәхеснең гаиләсендә туган бала. Сіз бала чактан ук менә шуны тоеп үстегезме, шушы ике шәхес улуг кешенең, улуг шәхеснең баласы икән. Яисә бөтен балалар кебек мул әти, яни гап-гади. Біріншіден шуннан башлыйк, мен туғанда әлі алар улуг шәхес булмаган әлі. Әлі алар тұрмыш башлаған вакыт кына. Улуг шәхес була башладылар, инде алар мен мектепте укыган вакытта. Аңлагансыз бит ул вакытта. Кичкене вакыттан соң шунысы да бар, бала бит ул менә минем гаилә шундый үзенчәлекле, бакшакаларга охшамаган дип уйламый. Аның ул вакытта чагыштырып карарга да мөмкинлеге булмый. Менә ул шундай, шушы гаиләдә яши, ул шушылай булырга тиеш дип кабул итә. Ул үсә төшкәчтен инде иптәшләрнең, дусларының гаиләләрен күрә башлагачтан, аларныкы башкачарак икән, безнеке булайрак икән дигән чагыштырулар китә бит. Аннан соң мин әти инде безнең премия, Тукай премияләре, Станиславский премияләре алып, танылган драматург булып йөри башлаганда, мин инде шактый зур бала идем инде, яшүсмер вакытка туры килде ул минем. Ул вакыттагы яшүсмерлек максимализмы белән анда бит ничектер үзеңне айрым шәхес, мустақил икәнлегеңне Isbat etesi kile. Анда әтинең, әнинең бийеклегенә бик искитми торган вакыт. Шуңа күрә ничектер бик җиңел генә кичердем мин аны. Миңа башкалар әйтә башладылар. Шушы бер вакыт инде мәктәпне тамамлаган вакыт, бәлки инде университетны да тамамлаган вакыт, бер классташымны очраттым. Университетны тамамлаган вакыт инде. Классташымны очраттым. Мин ди менә ди заводта эшлим ди хәзер ди. Мин ди мактанам ди, мин Туфан Миңнуллинның кызы белән бер класста укыдым дип әйтәм ди. Мин инде шаккаттым әйтәм, ул шундый мактанырлык әйбермени. Менә шуңа ул менә ничектер шулай әйләнебрәк килде ул әйбер миңа. Ә менә гаиләдә сез күбрәк әти кызы идегезме, әни кызымы? Әни кызы. Әти безнең ул өйдә тормады дисәң инде ул әллә ничек яңгырый. Ләкин ул менә җәмәгать эшлеклесе инде. Ул менә башка әтиләр кебек иртән эшкә чыгып китеп, кич эштән кайта торган тормыш белән әти безнең яшәмәде. Менә хәзер мин аның архивын актарам, ул гел йөреп торган. Аның ул гел очрашуларга, аның миңа калса Татарстанда бер генә дә татар авылы калмаган, ул йөрмәгән. Ул гел очрашуларга йөргән, ниндидер чаралар үткәрелгән, ул шундай булган. Ул шул хәтле аның активлыгы шаккаткыч. Шуңа күрә аның менә мине тизгә утыртып, үштики дип утырганын мин аны хәтерләмим инде. Гомумән аның белән очрашулар ул ниндидер бер бәйрәм рәвеше.
Ләкин шул кыска гына вакытка кайтып килгән арада да ул үзенчә үзенең тәрбия дәресләрен биреп ала иде. Ул инде аны менә сиңа хәзер тәрбия дәресе утыр, мин сине һәр тәрбиялим дип түгел. Ул ничектер менә шушындый әтинең сүзләре алар менә истә уйлап калган. Мәсәлән, бер вакыт әтинең китапханәсе бик зур иде, китаплары күп иде. Мин бер вакыт шул китапларны идәнгә тезеп, басма ясап, шул китаплар өстеннән йөреп уйныйм. Нинди уен булгандыр, ләкин менә шушындыйрак уен. Әти кайтып керде дә шул вакытта мине утыртып, китап ул зур хәзинә, аңа ничә кеше хезмәте кергән, китапка андый хөрмәтсезлек күрсәтергә ярамый дип мине тәрбияләп, икәүләшеп ул китапларын кире тезгән идек. Аннан соң, мәсәлән, мин подъезд янында басып торам, без бит инде совет чоры балалары безнең ачкыч муенда асылынып йөридер, югалмасын өчен. Теге әти-әниләр эштә, өйгә кайтырга ачкычны балачага югалта гадәттә, муенга асып җибәрәләр. Шулай басып торам да, шушы ачкычны бармакта шушылай әйләндерәм. Уен инде, әти кайтып килә. Минем шушы уенны күрде дә, син алай бер кайчан эшләмә. Аны бары тик бозык җилбәсәк кызлар гына шулай ачкыч белән уйнап утыра дип. Менә истә калган бит. Менә шушын, ләкин әти бик өйдә торып, менә аның өйдә торып мин ниндер эшләгәнен бик хәтерләмим. Аннан соң әти безнең өйдә язмый иде. Менә соң вакытларда мин кичкенә вакытта язу өстәле артында утырып язганын хәтерлим. Ләкин мин зуррак була башлаганда әти безнең китеп язадыр. Я берәр санаторийга барадыр ул, я ниндидер ял йортына шунда китеп язадыр, өйдә язмый иде. Кызганыч, Туфан абый иртәрәк китеп барды. 74 яшьтә иде дидек. 76. 76 яшендә китеп барды. Гомер буена менә училищеда бит алар бит балалар гына шул 16-17 яшьлек балалар булганнар. Нәҗип апа инде бигрәк тә әйтик. Шул вакыттан алып, Нәҗип апа 16 яшьнән 17 яшеннән алып Туфан абый белән бер янәш атлап, шул гомерне дә югалткач, ул аны бик авыр кичергәндер. Шулай бит. Бәлкем бу сорау инде чыннан да бик тә дөрес тә яңгырамас, ләкин аның кичерешләрен сез янында булгансыз бит инде. Әгәр әти исән чакта әни аңа бераз тәнкыйди күзлектән караса, бераз шундый әтинең инде кычкырып Госсоветта чыгышларын кычкырып шулай син инде башыңа бирәләр бит инде сөйләмә дип инде шундый әтигә инде шал үтүкләмәгән чалбар киеп чыгып киткәнсең бит инде менә шундыйрак теге бераз тәнкыйдирәк караган булса, шелтәләп торса, әти вафатыннан соң ул мен әйтәм, менә кызыктай мен әйтәм тормыш, ул изге туфанга әйләнде. Әтинең әти турында бер кыек сүз әйтергә ярамыйдыр әнигә. Ул аны менә үзен үпкәләткән кебек хис итеп, шулай дип кабул итә иде. Әлбәттә авыр. Чөнки аларда бигрәк тә соңгы вакыт ниндидер рухи якынлык, менә алар бер шәхескә, бер кешегә әверелделәр. Инде аларга бәлки кайсы бер әйберләрне тел белән әйтү кирәк тә булмагандыр. Алар бер-берсен менә ничектер күз карашыннан, ниндидер аңлаудан ук аңлыйлар иде. Әни еш кына шушы әтинең портретына карап, Гөлҗамал җырын җырлый иде. Бик авыр хәл җан сөйгәннәрнең булмавы дип. Авыр инде. Авыр аны ничек дип әйтим, тыл калган һәрбер кеше шулайдыр дип уйлыйдыр дип. Бигрәк тә озын гомер яшәлгән бит инде. Әлбәттә, бер-береңне аңлап, бер-береңне яратып, бер өлкәдә эшләп
İkisi bir bütün bulup bitkеш, elbette oldu ki bir yortunu, janını, yortusun yuğaltkan kibik bitindi ol. Elbette, elbette. Mine belki bu sıranı biraz sonra qada qılğamıdır. Şöyle sırayım hali. Necip apаны sahneden Tufan abi tamaşaçı olarak nişi qaraydır. Maqtıydır olanı. Ол аңа шақ қатып қарайды. Ол әнені ескерткіш артистка деп санайды. Һәм әйтүенчә, ол аны училищеда оқығанда ук шәп артистка булып үсеп килүен күргән. Һәм ол аны гел әйтәдер. Нәҗибә ескерткіш артистка дип. Аның менә ул Мин аны башка төрле бәя биргәнен әнигә хәтерләмим дә. Әнине тәнкыйтьләгәнен дә хәтерләмим. Менә әле әни кайсы бер мәсьәләләрдә әтине тәнкыйтьләргә алынса да, әти әнине бер кашан тәнкыйтьләми иде, һәм безгә дә тәнкыйтьләргә бирми иде. Ул сезнең әниегез генә дип әйтәдер. Минем балалар да уны да шунда кушып, әйтмәгез, әбиегезгә сүз, әниегезгә сүз әйтмәгез. Аның менә әтинең ул төп кагыйдәсе иде. Гомер буена яратып, саклап, яклап яшәгән инде ул аны. Бер тәнкыйтьчеләрдән дә сүз әйттерәдер менә. Бу инде тамашачыдан да килеп эләгә, режиссердан да эләгә, коллегалардан да бит инде ул тәнкыйть сүзләр килеп эләгергә мөмкин, ишетергә. Алай кем беләндер сүзгә килешеп, ничектер яклагандыр дип уйламыйм, ул әтигә гомумән хас әйбер түгел. Ләкин менә миңа әйткән әтинең сүзен мин искә төшерә алам, бәлки ул аны әнигә дә шулай әйтеп килгәндер. Минем профессиямда шундый бер катлаулы ситуация килеп чыккачтын, ул миңа әйтте: "Курыкма, синең артыңда мин бар", диде. Әнигә дә ул шулай әйтеп килгәндер дип уйлыйм. Ул бик күп әйбер. Хәзер әтинең артта булмауы нык сизелә. Туфан Меннуллинның шулай булмауы ул күпмен сизелә. Инде һәр күңелем тулды. Ул инде театрда да сизелә. Мин тамашачы буларак әйтәм, бәлкем теге театрда эшләүчеләр минем белән бәхәскә дә керәләр. Алай түгел, ул син каян беләсең димәйм, ләкин мин тамашачы буларак менә ул югалту ул чыннан да сизелә. Сизелә, чөнки мин тамаша залында да ишкына күрәдерим. Ничектер ул инде үз өендәге кебек рәхәт итеп, иркен итеп йөри дә. Аның менә шушы премьерлар вакытында ничектер үзенең спектакльләрен ничектер бер орлану белән дә, ниндидер бер кыенсыну белән дә, ниндидер бер тамашачыларга ошадым икән дигән бер сораулы карашлар белән карап утыруларын мин һәр вакыт күргәнем бар иде. Ул сизелә. Ул Нәҗибә апаның юклыгы да сизелә. Аны тамашачылар минем белән килешерләр дип уйлыйм. Әлфия ханым, чыннан да бик җылы әңгәмә. Алар турында без бер тапшыруда гына сөйләшеп бетерә алмыйбыз, әлбәттә. Сөйләшеп бетерә алмабыз да. Менә бүгенге көндә сез аларның архивын актарам дисез. Менә аларның исемнәрен яшәтү юнәлешендә, иҗатларын киләчәк буңа тапшыру юнәлешендә дә булса эш башкарасызмы? Мин үземнең кулымнан килгән эшне эшләдем дип уйлыйм. Әтинең архивын мин ул төрле коробкаларда, төрле ниләрдә ята иде әтидән соң. Мин аны бер үзем аңлаган бер тәртипкә салдым, аның тәртибен бозарга тырышмыйча инде. Ләкин миндә әтинең архивының бөтенесе түгел. Ул 60-нчы һәм 70-нчы еллар башына караган архивын тапшырган булган. Әнинең архивы кечерәк инде әлбәттә әтидән. Ул әни авырган вакытта ул шактый тәртипсезләнгән, төрлечә актарып. Аны менә хәзер бер ниләргә инде папкаларга, тартмаларга тутырып куйдым. Алга таба инде аның белән кызыксынучы кеше булса, мин аны барыбер да галим кеше карарга тиештер дип уйлыйм. Бигрәк тә әтинең архивын. Мин әкрен генә үзем
шул өлкәдә эшләгәчтен әкрен генә цифрга күчерү белән шөгыльләнәм. Сканердан чыгарам фотоларны, кайсы бер язмаларын инде менә сайтта эшли башлаган малай белән әлегә тукталды, чөнки малай хәзер бик улым вакыты бик тар, тыгыз, шуңа аның белән шөгыльләнергә вакыты юк. Мин үзем генә бөтен техник мәсьәләләрне хәл итә алмыйм. Шулай менә әкрен генә үзем булдырганча эшлим. Бу юнәлештә шул башкарасыз. Аныклар дигәннән, менә хәтерле мин Нәҗип апа үлеп яратадыр инде аныкларны. Бик яратадыр шуннан да. Аныклар шулай йоксынадыр әбиләрен, бабайларын. Әлбәттә инде, әлбәттә, чөнки алар мәсәлән миңа бирә алмаган игътибарларын, чөнки мин кичкенә вакытта аларның пыр тузып инде үз профессияларында эшләгән вакыт. Аныклар туганда инде алар күпмедер дәрәҗәдә нәрсәгәдер ирешкән, инде вакытлары да иркенрәк. Аныкларга игътибарны күп бирделәр. Мин хәтта әтинең шакта идем, алар тизгә утырып, алар белән менә сөйләшеп, уйнап утырганын хәзер архивтан да карыйм. Шул хәтле ул кызым белән дә интервьюлар ясаган, улым белән дә интервьюлар ясаган, менә аңа аныклар белән кызык иде. Менә әйтәсез, миңа эләкмәде дисез, аныкларга эләккән инде. Әйе. Рәхмәт сезгә шундый җылы әңгәмәгез өчен. Тамашачылар да күңелләренә бик хуш килгәндер дип уйлыйм. Шуннан да менә бу әңгәмә күңелемдә торадыр, Аллага шөкер, без аны сезнең белән булдырдык. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Туфан абыйны, Нәҗип апаны белгән кеше битараф кала алмый. Һәркемнең күңелендә нинди булса матур җылы хатирәләр бар. Алар минем дә күңелемдә бар. Һәм мин аларны һәр вакыт искә алып, җылы бер хатирә итеп искә алам. Рәхмәт сезгә. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт бу кичне безнең белән булганыгыз өчен. Тагын бер атнадан очрашырбыз иншалла. Очрашканга кадәр исән сау булыйк.